Исәнмесез? Юаннар көзгесе дигән сәхифәдә без милләт, милли тормыш һәм милләт пәрвәрләр турындагы мәкаләләргә зуррак игътибар бирәбез. Булай мәдәният, мәгариф турындагы язмалар күп булыр ул, ләкин чыннан да милләтнең иң аяныч һәм иң шатлыклы мизгелләре ничек чагыласын көзгедә. Бу атнада Ватаным Татарстанда мондый темага әлләни зур мәкаләләр язмалары юк. Анда игътибарны җәлеп итте рухият турында татар моңы фестиваленең дәрәҗәсе, аңа күп көч салыну, аның әһәмияте һәм түреләрнең игътибары һәм чыгымнар салулар зур булмау турында Ватанымда бар. Шулай шундый ук рәвештә Татарстан яшьләрендә дә әйтелгән, ягъни ул әллә никадәр шакката торган әйберләр, сискәндерә торган әйберләр күзгә ташланмады. Шәһри Казан шатландырды мине яхшы кондуктор ярты бәхет дигән язмасы белән. Шәһәр газетасы. Ниһаять, ичмасам шул шәһәр турындагы язса инде сөенәм инде мин. Коммуникациялар турында да, канализациялар турында да, кондукторлар турында да булгач, Шәһри Казан авыл газетасы түгел, шәһәр газетасы дип сөенәм. Һәр хәлдә бер дә көлеп әйткән сүз түгел бу. Чыннан да һәр газет үзенең темасы белән үзенең юлыннан бара торгандыр. Акчарлык газетасы, ул халык газетасы, тиражы зур. Милләт турында, мәгариф турында төгәл фактлар монда күзгә ташлана. Беләсезме, ничек бара безнең хәзер мәктәпләрдә эшләр? Кемнәр татар телен туган тел дип таный, кемнәр танымый. Эшләр гади түгел, эшләр хәтәр дигән шикләр бар. Менә шунда бер мәкалә, ул әлбәттә Азатлык радиосыннан алынган, ләкин барыбер ул безнең Татарстаннан алган фактлар. Казан шәһәренең 16-нчы татар-инглиз гимназиясендә 1138 бала укый, анда 120 бала укырга төшкән быел, 100% туган телен татар теле дип сайлап алганнар. Сарман гомуми урта белем бирү мәктәбендә дә шундый хәл, туган теле дип татар телен алганнар. Бөгелмә шәһәре 14-нче санлы гимназия, ул Хади Атласы исемендәге гимназиядә дә шундый ук хәл. Татар гимназиясе дигәч, алар ялып нитеп тормый, бөтен кеше дә туган телен татар дип сөйләгәннәр. Әлбит, Казандагы кайбер мәктәпләрдә киресенчә мин белән бер мәктәп татар урыс мәктәбе булып саналса да, татар телен укытмыйбыз, инглизчәгә күчәбез дип игълан итеп, татар телен укытырга килгән ата-аналарны бурып кайтарганнар. Матбугатта булса, бу мәктәпкә дә без игътибарны итәрбез. Инде милләтнең шундый катлаулы хәле вакытында кемсең ул милләтне саклаучы, безгә кемгә таянырга дигәндә, без саныйбыз 5 миллион, 10 миллион татар бар дип. Чыннан да татар күп ул. Шулай да иң шәбе, затлы һәм көчле милли аңлы актив татарларның булуы икән. Илшат Сәйтов исемле галим шундый фикер әйткән һәм безнең газет аны цитата бирә. Бездә әгәр дә 100 мең уйлана торган татар булса, бик әйбәт булыр дигән. Ә инде 10-15 мең актив татар булса да, милләт яшәячәк дигән. Ә бездә әле хәтта күбрәктер 20-30 мең актив татар бар дип әйтә. Ягъни бу 1-2% булса да, ул 100 мең була, шулай булса да аз түгел ди. 10%, 20%, 30% булса, тагы да шәбрәк. Шуңа күрә без милли темага, милли үзаңга, милли эшчәнлек белән шөгыльләнгән татарларга игътибарны күп итеп бирәбез. Бу эшне мәдәни җомга эшли әлбәттә. Бу санда аның тәнкыйть мәкаләләре, мәсәлән, көтмәгәндә Казан кинофестивален бик тәнкыйтьләп 2 мәкалә бастырганнар анда. Ансын белмим инде кем хаклы булгандыр, бәлки бәхәсләнсен, ачыкланыр. Анда һәр якта үзенчә әйтергә мөмкин, анда үзе мөстәкыйль фикер булу торган булу гадәти хәлдер. Ә менә шушы уксанда Вахит Имамовның Исхакый конференциясе турындагы мәкаләсе сискәндер әлбәттә. Чыннан да Вахит Имамов дөрес әйтә, Исхакыйның 140 еллыгына багышланган чараларга зур төрәләр дә килмәгән, үзебездән дә зур зиялылар академия залын тутырып килмәгәннәр. Төркиядән Исхакыйның оригинал документларын, көндәлекләрен китергән вакытта да бик сүлпән булган. Ә бит хәтерлим, милли мәдәни үзәктә Исхакыйның Зиндан китабына презентация булган вакытта 90-нчы елларда ишек төбендә талаш, төртеш чыккан иде һәм бер кызның бармагы сынган иде.
Хәзер Фәннәр академиясының залы ярым буш булган һәм анда җыелганнар да тарала башлаган. Димәк, милли терелешнең, милли сүненең, милли көрәшнең шундый авыр чагына туры килгән. Шуңа күрә бүген ни өчендер әйтәсе килә, шундый фаҗигале катарсис китерә торган фактлар турында. Мондый мәкалә бар, модернизмга да җидегәнчеләр турында. 28 елда очрашып сөйләшкәннәр, әйдәгез үзебез затлы татар язучылары үзебез булабыз, төркем оештырабыз дигәннәр, Уфага барып, кемнәр алар? Анда затлы язучылар бит инде булар. Гали Рахим, Ныкый Сәмбәт, Төхвәт Ченәкәй, Мәхмүд Бедәйле, Фатхи Бормаш, Гадел Кутуй, Габдрахман Минский, Сәгыйт Агыш һәм башкалар. Менә шулар турында 2 елдан соң бер дуслары Минский язганнан соң 30 елда аларны җыштыра башлаганнар. Аларны утырта башлаганнар. Контрреволюцион төркем дип. Һәм шундый фаҗига барып чыккан, инде әгәрдә вафат булмаган булса, такташ тәләгеп утырыр иде. Менә шул турыда зур мәкаләнең башы утта янган җидегән дип атала. 37 елдагы хәлләр 30 елда ук башлаган. Һәм моны башлаучылар үзебезнең татар зиялылары булган. Менә шундый күңелсез фактлар искә алырга туры килә. Идел журналы ул яшьләрнеке, ул күңелле бу. Соңгы санында кызыклы әйбер русчасында Андрей Кузьмин, Татмедианың җитәкчесе, үзенең мемуарларын сөйли, һәм анда шулай ук быел вафат булган Наил Алан турында мәкалә, минем кереш мәкалә һәм аның бер язмалары чит илдә, океаннарда йөрү турында, Наил Алан турында, һәм Наил Аланның бу язмалары татар телендә дә чыга. Әлбәттә, Бүрбаш авылы Җәлил хәзрәт Фазлыевның образы да бу журналда күрсәтелә. Ягъни бу шундый җиңел, кызыклы, матур гына чыккан журнал. Мин киләсе елда мөгаен аны электрон формада интернетта язылырмын. Алай ярты бәясен төләп интернетта тизрәк карармын. Менә Казан утларын мөгаен Казан калын кагаз язылырмын. Чөнки монда бу санны укыгач мин шундый нәтиҗәгә килдем. Казан утларына язылам кагаз формасын. Чөнки моны интернетта укып бетеп булмый. Бу санда игътибар итсәгез, Гәрәй Рәхимнең шигырьләре. Аның беләсез, яше дә шулай, үзенең тормышының шундый этабыда, шундый сискәндергеч, тетрәндергеч әсәрләр иҗат иткән ул. Рим Идиятуллин күптән түгел вафат булды. Аның шигырьләре шушы санга кергән булган һәм бик зур шагыйрь, талантлы шагыйрьнең әсәрләре чыккан. Фәүзия Султан, Мәдинә Маликова, Фарсил Зиятдинов, Әхтәм Зарипов, менә нинди, Рауля Шәйдуллина, Райнур Әгъләмәтдинов, менә шушындый кешеләрнең әсәрләре бар. Менә шушы журналларны укыган, татарча тапшуларны караган һәм таныган кеше ул татар булып кала. Бу журналның әлбәттә төп номеры, төп әсәре әлбәттә Фәүзия Бәйрәмованың Гөләйзә дигән романның 3нче өлеше. Бу романның бу кыска журнал варианты, тулы варианты китап булып чыга диләр, ләкин Гөләйзә романын укысагыз, белерсез татар милләтенең нинди хәлдә әле булганын. Чөнки ул 19 гасыр башында көчләп чукындырылган кешеләрнең үз милләтенә кайткан өчен гаиләләрен, әтиләрен, әниләрен, әбиләрен ничек итеп төрмәгә утыртканнар. Фәүзия Бәйрәмова Билләр, Чистай районнарын урап чыгып шул турда роман язган. Менә шушыны укысагыз, сез белерсез, бездә яхины гына түгел, үзебезнең язучыларыбыз үзебезнең милләт турында да канәгатьләндерерлек һәм уятырлык әсәрләр язалар. Хәзергә шуның белән бу күзәтү тәмам.